белән дуслар, безгә абый сабыйларда бик ошады. Шуңа күрә без яңадан Ләйсән апа белән. Ләйсән апа, мин уйлыйм, бүген без нәрсәләр күннән ясаячакбыз. Әйе шул. Бүген без ләлә брелогы ясыйбыз. Башта без нигез сайлыйбыз. Нинди төс сиңа күбрәк ошый? Менә бу. Хәзер сайлыйсың. Нинди төс сиңа күбрәк ошый ләләләрдән? Мин икене сөйләргә тиеш. Әйе, берсен бәләкәен, тагын берсен зурсын. Игез менә бу була. Тагын берсе. Һәм хәзер иң кечкенәсе. Кайсысын салыйм икән инде? Менә. Ох. Ярар, бусыны шундый. Юк, шундый. Һәм менә шундый. Ярар. Һәм тагын безгә хлястик сайлыйсы бар. Менә. Ул хлястик нәрсә өчен? Менә шулай булсын өчен. Аңлашылды. Бигрәк матур булсын өчен. Хәзер бу нигезне алып, преска күчәбез. Нигезне кисәр өчен безгә штансформа кирәк. Штансформа ул агачтан ясалган форма нигезе һәм түгәрәк пычак куелган. Ул безгә кирәк түгәрәк ясар өчен. Без аны пресс астына куябыз. Рычагны ике кул белән алабыз. Сәйдә булышырсың миңа? Әйе, шулай. Тагын ике кулны. И аска төшерәбез аны ныгытырып. Шулай. Тагын җибәр. Булды? Карап карыйбыз. Менә. Ул киселде. Хәзер чыгарабыз. Хәзер бу нигезне алып, өстәл янына күчәбез һәм брелокны дәвам итәбез. Төсләрен алмаштырыйм әле. Ой, бигрәк матур төсләр. Ярар, утыр. Хәзер без аларны алып, аларга менә шундый трафарет куеп, ручка белән отмечать итәбез шул тишекне. Без тишекне билгелибез. Ярар, бөтен бизекне шулай тишек белән билгелибез. Әйе, шулай бик дөрес. Иң кызыгы, күннең ике ягы бар. Берсе матур ягы, икенчесе бахтарма дип атала. Хәзер без бөтен бизекләрне тактага куеп, тишекләр ясыйбыз. Аның өчен безгә пробойник булышыр. Һәм киянка. Аны без уң кул белән яссаң, уң кулга аласың, сул кул белән яссаң, сул кулга аласың. Сугасың, кулыңны туры тотасың и ныгытырып сугасың. Шулай. Ныгырак. Хәзер без аларны бергә тоташтырабыз. Башта нигезен алып, шулай матур ягы белән куябыз. Шулай. Бик дөрес. Тигез итеп куярга. Әйе, тигез итеп куярга. Менә сиңа мисал. Аны тоташтырыр өчен безгә фурнитура булышыр. Әйе, башта бу яктан кигезәбез. Башта берсен, аннары икенчесен кияргә була. Шулай. Һәм бу хлястикка башта без кигезәбез бу брелокны. Һәм соңгы фурнитураны кигезеп куябыз. Ул фурнитура хәлнетен дип атала.
Хәзер без аны Эшкә кереп бетәме? Әйе. Хәзер без аны пресс белән ябабыз. Ике кул белән аласың һәм аска төшерәсең. Нык иттереп. Ныграк, бөтен көчең белән. Менә шулай. Булды, җибәрәсең. Менә сиңа. Бигрәк матур икән. Рәхмәт. Бик матур килеп чыкты. Молодец, Сәйдә. Рәхмәт сезгә бик зур. Карагыз, дуслар, минем хәзер безнең коллекциямдә шундый матур брелок бар. Аны бик җиңел итеп ясап була.